Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген һава торышы яңгырмы, кояшмы, мөһим түгел. Чөнки кай вакыт табигать та сине сынап карый. Әгәр җил исә, димәк тормыш синең белән сөйләшә. Әгәр яңгыр ява, ул сине юа. Беләсезме? Кай вакыт кешеләр акча эзли. Әмма акча ул да кеше кебек. Әгәр син артык кысасың, ул акча. Әгәр син иртән кофе ичеп, телефонга карап, мин бәхетле түгел дисәң, бел. Бәхет ул Wi-Fi кебек. Кай вакыт юк, бәлки син аны барыбер дә эзлисең. Һәм тагын бер нәрсә. Кешеләр еш кына вакыт юк диләр. Әмма вакыт, дустым, ул синең кулыңда. Син аны тота гына белмисең. Шуңа күрә, дуслар, яңгырда, кояшта, Wi-Fi да барысы да табыла. Тик иң элек үзеңне генә табырга кирәк. Һәм хәтерегездә тотыгыз. Әгәр бүген җир көчле, димәк, дөнья сезне искә төшерә. Тәптишлегез һәм елмайгыз. Wi-Fi табылса да